Ассаляму алейкум, мен Редькина Диляра Абдуллина, представляю татарскую автономию, Дом дружбы города Почкина. Без келдек котларга Найлю Дусметову с ее орденом, с ее заслугой. Это наша сандугач, она Пушкине всегда везде выступает. Анарда все ерлар якшы. Барда ерлар якшы. Бек аны бек яратабыз. Вообще Пушкина шәһәреннән бек аны не барытны. Даже хәзер мэр города прислала поздравление. Бек яратаны. Бар. Обязательно. Это утралар әбиләрем Пушкиннан шәһәреннән килделәр кытларга. Все. Yok, apa tegil. Bu apa tegil әшнәм минеке. Диляра апа безне шакырган иде в 13 году Волгоградтан кунакка. И вышлай очраштык, таныштык. Найле Дусметова килгән иде безгә, авылыбызга, Малай Чепурникига, яз башын зур концерт куйганнар. Вот. Бик яхшы концерт, бөтенләй ошады. Ну, котлыйбыз награда белән Найләне. Зур рәхмәт анарга, матур йырлар өчен. Ну, миңа ошыйдыр ашыкма гөмер качан ул йырлый. Бик күңелле, бик назлы йыры. Зур рәхмәт. Всё.